Бүгін Қазан үзәгендә йөрүче 5-нче маршрутлы трамвайга утырган пассажирлар спектакльләрдән үзекләр карады, җырлар тыңлады. Шулай итеп, алар күңелен Камал театр артистлары ача. Бу аларның сезон башланыр алдыннан оештырган чираттагы флешмобы. Тагын 3 көннән яңа театр 111-нче сезонын ача. Артистлар белән бер трамвайга утырган пассажирлар бүген кесәсеннән акча да чыгармады. 5-нче номерлы трамвай салонындагы күңелле мизгелләр алдагы видео язмада. Театр karşısında uyuşturulan beylerine çakırarız dedi. Жер астында енді. Ол да бірінші тапқыр болды. Менің үшін міне бұл да бірінші тапқыр. Чөнки бір 15 жыл инде трамвайға отырам деп қияланып жүргенім. Міне бүгін бұл қиял тұрмышыма ашты. Вакыт булган сайын bir ayda 3 тапкыр театр карап чыктым, гөргөрі кияуләрем. Бик ошады, шуңар күрә 3 тапкыр карадым. Шундый уңайлы һәм җылы обстановка монда хәзерге вакытта.